Firdevs ханым, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум рахматуллахи ва баракатух. Бисмиллахи. Сын булса да инде уң булсын дигәндәй, сезне юбилейгыз белән котлыйбыз. Алланың рәхмәте яусын. Беренче соравым булайрак яңгыраса үпкәләмәссез. Менә хатын кыз өчен әлбәттә ул менә яшь, ул проблема диләр. Сезнең өчен шулай булдымы? Әле сен акыллым нәрсә дип әйттем, бәлки кешеләр ышанмаслар. Миңа гомумән яшь турында проблема булмады бер кайчанда. Бер кайчанда ул турыда мин уйламадым. Менә кешенең Юк, мин яшь вакытта да, күңелдәм яшьлек үзде инде дигән нәрсәләр кайбер вакытта була иде. Шәхимә Нурның шигыре кай вакытта күңелгә килә иде. Әйсинем шул язлар килсәлләниләр миңа бир күк. Аккышлары канатына кунып, икенче кат яшьлек килер күк. Андай ниләр була. Булай яннан проблема ясап, картаям бит инде биттем дигән нәрсә минем бер кайчан булмады. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Миңа ул шундандыр, сәламәт булганкадыр. Мин әлхәмдүлилләh мин нәрсә дип әйтим, сәламәт яшәдем. Әгәр дә теге авырый башласаң, барсында уйланып, яшь турында да яшь бара бит дип уйлар идең инде. Булай мин әйтеп куям, яшь бара бит инде дип. Әле бер көнне Һидият абый Солтановны соңгы юлга озатканда, анда кабер өстендә хәзрәт әйтте. Кешенең гомере 60 белән 70 арасында. Ә безнең Һидият абый 94 яшь була иде, менә аңа 30 ноябрьдә. 60 белән 70 арасында ди. Ә 70-тән узган гомер ул Аллаһ Тәгаләнең бүләге ди. Менә ул ничә еллар Аллаһ Тәгаләнең бүләге булып яшәгән. Шуңа күрә инде мин уйлап куйдым. Раббым әйтә, миңа да бит инде 70, димәк минем гомерем, калган гомерем, алдагы гомерем Аллаһ Тәгаләнең бүләге булып бара. Менә бу каян килә? Менә шушы гармония, камиллек яшәвегездә, уйларыгызда. Мин канәгатьлек, мин дөресен әйтергә кирәк, гомер буе Аллаһка шөкер дип яшәдем. Нинди генә вакытларда да мин теге Аллаһка сыйынып, аның барлыгына, берлегенә сыйынып, каядыр мин аны ул калдык кирип китмәсәм дә, намазлар белән кирип китмәсәм дә, ул минем күңелемдә һәр вакыт бар иде, һәр вакыт булды. Чөнки безнең тәрбия шулайдыр, авылдан туган. Әни минем 5 вакыт намазны бер кайчан калдырмайды. Гәрчә ул 40 яшендә үлсә дә, инде яшь вакыттан бирле аңа инде ана сөте белән генә алар шундый тәрбия алганнар. Төрле заманда яшәп алдык. Имансыз заманда яшәп алдык. Менә Аллаһка шөкер, әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Күпмедер вакыттан соң яңадан менә аңа кайтырга насип булды. Һәм мин моны үзем өчен искиткеч бер нәрсә дип әйтергә дә, искиткеч бер Алланың мөгъҗизасы, рәхәтлек дип саныйм. Менә намазга килгәннән соң уразалар лекте тоткалы идем инде, ураза инде минем туганнарым инде ураза бит әйдә. Бала вакытта да тотыла иде уразалар. Бөтенләй тотылмаса да тотыла иде, ураза тотыла иде. Ә менә әле 5 вакыт намазга килү, ул бик зур ни булды, минем өчен ачыш булды. Һәм мин карыйм, кешенең тормышы бөтенләй үзгәрә. Беренчедән кеше тынычлана, сәламәтлек арта. Мин аны сизәм. Чөнки менә бөтен нәрсә исламда бар бит. Бөтенләй бер бар ислам динендә. Коръәндә барсы да бар. Менә шул гади генә бөтен кеше тарафыннан да әйтелә торган инде ул. Бөтен кеше дә аны сөйли инде. Намазга килгән кешеләр, аның 5 вакыт шул намазның анда булган теге күнегүләрне генә алсаң да, иртә таңнан кеше тора, жуына, бөтен әгъзалары уяна, һәм үзенә күрә ниндидер менә теге зур акчалар түләп, залларга барып кешеләр бит ясый башлый, ниләр, гимнастика дип әйтгәндә күнегүләр. Ә безнең Аллаһ Тәгалә тарафыннан бирелгән көненә 5 мәртәбә. Һәм анда барысы да керә. Барысы да керә бит анда. Барсы да мин Аллаһ Тәгаләне рәхмәт дип Аллаһтан саныйм. Булган бөтен әйбердә. Һәм минем эшләгән эшемне дә шулай дип. Дөнья минем сәнгать, театр сәнгатендә узды. Һәм мин аңа бик рәхмәтлемен. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Һәм мин анда бик рәхәтлек белән үзем теләп килдем. Үзем теләп эшләдем. Һәм үз теләгем белән нәрсә дип әйтеп вакытында киттем дип саныйм. Чөнки инде хәзер минем кыйммәтләр бүтән. Каядыр инде минем күңелемдә бар, бәлки әле теге мәдрәсәгә кермәсәм дә, берәр теге сабикәгә йөреп, үземнең
ничек дип әйтим, үземнән алган белемне бәлки камилләштерү турында менә шундый фикерләрем минем бар. Фирдәүс ханым, менә күптән түгелге сезнең эшегез ул Бибинур фильмы. Бибинур нәфис фильмындагы төп героиняны уйныйсыз сез. Менә кинога төшү белән театр сәхнәсендә уйнау ул никадәр дәрәҗәдә аерыла? Әйтеп бетергесез. Алар икесе ике төр сәнгать. Театр сәнгате бөтенләй икенче төрле, кино сәнгате бөтенләй икенче төрле. Мин инде уйлап йөридем, театр артистлары да барбер шунда төшәләр бит инде. Нишләп аерым кино институтлар бар, кино актерлар аннан чыгаралар дип. Аермасы җир белән күк аермасы. Шулай булгач сезгә авыр булды. Авыр булды. Мин башта бик карыштым. Мин бит уйнамый торган артист. Мин бит уйнамыйсың син. Менә бит табигый дип әйтәләр инде. Әмма ләкин барыбер уйныйсың. Чөнки ул театр уен ул. Анда уйнамыйшы мөмкин түгел. Кемдер әзрәк бик инде теге күпертеп уйный, кемдер әзрәк җайлырак уйный, ролеңа карап та улан. Аннан соң бит анда килгән тамашачы 20 рәттә дә утыра. Аларга да тавышыңда ишетелергә тиеш, уеныңда күзләреңдә күренергә тиеш. Ә монда бөтенләй башка. Монда юк уйныйсың. Мин инде уйнамыйм, бер тамчы да уйнамыйм, карап кына торам. Юк уйныйсың. Әйтәм, ничек инде мин уйныйм? Уйнамыйм бит. Шуннан соң әзрәк кенә булай киттеңме? Кадрдан чыктыгыз. Кадрга кирегез. Шул вакытта кеше ичке халаты белән дә яшәргә төшәле. Тиеш. Аннары кирмәдегез, эләкмәдегез. Менә шундый бер туктабыз туктатып, каядыр менә излеклелек изеләнде. Анда кеше мотор дигән тавышка әзер булырга тиеш. Мин аңа ялан бик озак интектем. Яланып булмады. Карадыгызмы бу фильмны үзегез? Карадым. Бәягез ничек? Фильм бик әйбәт. Film искиткеч, film миңа бик ошады. Film ул бит film бик әйбәт. Мин үземнең шимәлләне бәя бирә алмыйм, инде аны халык бирә. Film бик әйбәт булып чыкты. Аллага шөкер, инде аның язмышы да әйбәт булсын иде. Менә шул беренче театр шикелле ул бит менә халык күңелендә яулап алды. Ул телевизионный фильм буларак. Менә бу да халыкка, үзебезнең татар халкына дәрәҗә китерә торган, абруй китерә торган, үзебез яраттыра торган фильм булсын иде дим инде. Кинога төшү бик авыр булды. Әмма ләкин ул миңа Аллаһ Таала тарафыннан бирелгән бер мөгъҗиза булды. Мин шушы сүзләр белән аны һәр вакыт һәр җирдә кабатлыйм. Чөнки монда мин алу көтелмәгәндә булды. Мин кинога төшәм дип һич уйламадым. Бигрәк тә Бибинурга инде, андый баш рольгә. Шунда алынгачтан, әйтәм, усам хаҗга барыр идем дип күңелемнән генә әйтеп куйдым. Менә шул Аллаһ Тааланың фәрештәләрнең амин дигән сәгатенә туры килгәндер мөгаен. Менә миңа төшәргә насыйп булды. Әйткәндер, менә эшлә. Бик авыр эш була. Шул авыр эшне эшләп чыксаң, хаҗга да барырсың дигәндер. Һәм ул шулай булды да. Бик авырлык белән без башладык август ахырында, битердек октябрьнең 26-сында. Инде суыклар башланган иде. Безнең вакыйга бер атна эчендә җәй көне бара. Анда безнең өстән карга якын яңгыр жава. Без шундый вакытларда да төшерергә туры килде инде. Чөнки вакыт барыбер эшләп бетерергә кирәк иде, вакыт узды. Шуңа күрә менә ул миңа, мин аның әҗерен татыдым инде. Аның әҗерен алып, мин анда төшкән акчага хаҗга барып кайттым. Алланың рәхмәте миңа бик киң булды ул. Фирдәүс ханым, менә хаҗ кылган вакытта кеше бөтенләй халәттә, бөтенләй башка халәттә яши диләр. Һәм шушы халәтне инде үзеңнең йортыңа, үзеңнең илеңә дә кайткач дәвам итү ул бик авыр эш диләр. Менә шушы халәтне сез саклап кала алдыгызмы менә монда ничек? Менә мин аны белмим, мин бәлки аны белмәгәнмендер аны. Нигәдер менә бик авыр нәрсә диделәр инде. Авыр ул әлбәттә. Әмма ләкин теге минем теге ничек дип әйтим инде. Ул турыда мин уйламадым, саклап калу турында. Әмма ләкин бар. Хаҗга барган кешеләрнең яшәеше икенче төрле әлбәттә. Хаҗга барганнан соң ул менә икенче төрлерәк тагын да үзеңне ниндидер җаваплырак итеп хис итәсең. Аннан соң тагын бер нәрсә югыслана. Әйтәләр, бер нинди кемнәрнең дугалары кабул була дигәндә. Әйтәләр бит инде ананың балага кылган дугалары, балаларның ана кылган дугалары бар. Шунда әйтәләр, хаҗда булган кешеләр хаҗларның кылган дугалары дип. Шуңа Әй Раббым, әйтә, минем кылган дугаларым да
кабыллардан булсын идем. Сез нәрсә сорадыгыз Аллаһ Тәгаләдән? Андамы? Әйе. Хаҗда. Беләсезме, мен анда үземә генә сорамадым. Үземә генә сорамадым. Мен өзімнің сәламәтлігімді сұрадым. Баламның бақыт тауфиқ хайырлы ғұмырын сұрадым. Хайырлы ғайла бақыт сұрадым. Дусларымның, туған тумашаларымның бітінісін, қой бірлерінің исімлерін айта-айта, қой бір кішілер менға кеткенде фатиха берділер, шул кішілерге айырым. Мен міне Мәдина мәшітінде болғанданда, біз күні бойы болдық енді болғанда, мен олардың бар, мен өзіме гіне сұрамадым. Өзіме бәлкі мен көпте сұрамағамындыр. Мен міне дусларыма, қызметтешілеріме, халқымызға, мен мұсылман бәнделерінің барсын сұрадым енді. Фирдәүс ханым, теләкләрегезне әлбәттә Аллаһ Тәгалә ишеткәндер, кабуллардан кылсын. Һәм безнең белән әңгәмәгә ризалашып, җаваплар биргәнегез өчен дә Алла рәхмәт илsin.